Талғат Рахманов исемендәге Урги Яркей урта мәктәбенең 7-нче класс укучысы Шәфиқова Мәрьям. Мостай Кәрим үземә әйткән һүз. Тәү һүземде әсәймә әйттем. Икенчеһен ергә өндәштем. Шуннан ары бүтәнрәк күпме өгөт бирдем, акыл өләштем. Бакһаң икән, акылдарга һау-һау, киңәштәргә мохтаҗ үзем бар. Шул үземә бүген һүзем бар. Гомер узган һайын безне алып, елдар җитезрәк сабыр ул. Елдар саба дип ук сәбәләнмә. Сабыррак бул һин. Сабыр бул. Өелеп-бөгелеп барма һәр тарафка. Бөгелә икән, талдар бөгелһен. Елбердәме һәр узгансы елгә. Елбердәме усак түгелһең. Айга менһәң, үрә һикерми тор. Кояш бар бит, айдан югары. Түрдән төшһәң, гүргә төштем тимә. Унан сыккан әҙәм юк әле. Ауырлыҡтар ауха иңдәреңә. Еңеләйтер сара табыр бул. Ауырына сыҙа түҙерһең һин. Еңеленә сыҙа. Сабыр бул.